Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Бакчачылар автобуслар сонын арттыруны яки рейслар өстәүне сорыйлар. Моның сәбәбе нидә? Шолда урман һәм кыр җиләге сата башладылар. Җиләкнең бәясе литрына уртача ничә сум тәшкил итә? Бүген Яршалы шәһәр судында соңгы сүз белән күршесен үтерүдә гаепләнүче ир-ат чыгыш ясады. Күршесе аңа музыканың артык көчле булуы аркасында кисәтү ясый. Исегезгә төшерәм фаҗига узган елның ноябрь ахырында булды. Канлы драма Зәб бисәсенең 17нче комплексында килеп чыкты. Бу шау-шулы җинаять эшенә нокта кайчан куелачак? Безнең материалдан белерсез. Назначить самое суровое наказание. Юлия Шарипова һәр суд утырышын авыр кичерә, ул төндәге хәлләрне кабат-кабат исенә төшерә. Аның ире көчле музыка өчен күршесенә кисәтү ясый, агрессор аңа пычак белән кадый. Юлияның үзен каты кыйный, кызларына да авыр. Дочери очень тяжело приходить каждый раз, находиться там, в связи с тем, что сейчас каникулы, и я постоянно на работе с утра до вечера. Ей морально тяжело, поэтому попробуем поменять место жительства. Дәүләт гаепләве авыр җинаятьтә гаепләнгән Денис Харинны 11 елда 6 айга ирегеннән мәхрүм итүне сорады. Җәзаны катгый режимлы колониядә үтәргә. Ваша честь, при назначении наказания также прошу учесть характеризующие обстоятельства, а именно Харин ранее неоднократно привлекался к уголовной ответственности, состоит на учете у врача-нарколога с диагнозом пагубного употребления алкоголя. По месту жительства характеризуется отрицательно. После освобождения из места лишения свободы на пути исправления стал, совершил особо тяжкое преступление. Гаепләнүче дә соңгы сүз белән чыгыш ясады. Суд хотел, конечно, не знаю, поможет, не поможет, конечно, но хотел просить прощения у всех тех, кого как произошло вот такое вот с Кирилловой, с Книриковым, и с Шариповым, тоже с Шариповой. Это все было не специально, не назло. Вот хочу попросить прощения у всех тех, кто что так получилось, случилось. Бу шау-шулы җинаять эшендә нокта киләсе атнада гына куелачак. Хөкем ителүче хөкем карарын дүшәмбе 29 июньдә тыңлар дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бакчачылар автобуслар сонын арттыруны яки рейслар өстәүне сорыйлар. Аларның сүзләренә караганда, бакча участокларына барып җитү бик катлаулы. Һәр автобусы берничә бакча ширкәтенә керә, шуңа күрә транспорт еш кына тулы була. Кайберәүләр салонга эләгә алмый, киләсе рейсны көтәргә туры килә. Теманы хезмәттәшем дәвам итә. Әлфия ханым Красный Челны тукталышыннан Кама бакчачылык ширкәтенә кадәр 3 ел йөри. Автобус шулай ук отделочник һәм алтын бакчачыларын йөртә. Теләүчеләр шул кадәр күпки, хәтта барысы да салонга эләгә алмый. Люди в обморок при мне лично падали, потому что стоять даже невозможно. Не то что сесть всем, даже стоять места нету. Вот это вот очень возмущает отношение к людям. Мы вообще-то люди и платим за этот проезд. Безнең төшерү төркеме Красный Челны тукталышына иртәнге сәгать 9-га килде. Нәкъ шул вакытта расписание буенча икенче рейс, автобус тагын тулы. Бакчачылар сүзләренчә, әгәр беренче рейс белән китеп булмаса, аннары икенчесенә дә эләгеп булмаса, таксига заказ биргә яки юлдаш эзләргә туры киләчәк. Чөнки иртән 2 маршрут кына йөри. Весна, луч, ассорти, бумажник. Все в один автобус. У нас вот 2 рейса бывает. Утром 2, 8:20, 9:30. Оттуда 14:55, по-моему, да? И вечером это 18:25. Как хочешь, так и езди. Сегодня вот на 9 посвободнее. А в основном, вчера вот тут, наверное, не знаю, вот такой ширины была очередь. Очень много народу. Надо как-то обеспечивать транспортом людей. Все живут с авоськами, с сумками. Машина йөртүче сүзләренә караганда, автобус 100 урынга исәпләнгән. 28 утыру урыны бар һәм 72 кеше басып бара ала. У нас мест хватает, не знаю. 2 рейса мы делаем.
Первый рейс нормально ехали тоже. Вот первый рейс я делал. Все понятно, всегда битком. Вот вчера это дожди прошли. Во вторник всегда бывает много народу, потому что в понедельник не ходит автобус. А назад ехать, бумажники бедные еле влезают, все с корзинами, с авоськами, с сумками. Ну, просите еще Это автобус очень тогда. мало 2 автобуса на 4 общества. Мәсьәләгә ошаклап кертү өчен без шәһәр администрациясенә мөрәҗәгать иттек. Безгә аңлатуларынча хәзер алар җавап әзерлиләр. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Травматологка якынча 1500 мөрәҗәгать җәй башыннан камы балалар медицина үзәгенең статистикасы шундый. Яшь чалалар һәм шәһәр кунаклары имгәнүләр ала һәм бу ешрак урамда була. Велосипедта, роликлы тимер аякта, самокатта йөрү кайчак имгәнүләргә, сызлауларга һәм бәрүлеләргә, җитдирәк очракларда сынауларга да китерергә мөмкин. Тулырак алдагы минутларда. Родион Шевель Санкт-Петербургтан әбисенә кунакка килгән. Быел әнисе аны велосипедта йөрергә өйрәткән. Яңа транспорт чарасын ул бер көндә үзләштергән, самокатта йөрү тәҗрибәсе ярдәм иткән. Изучаем правила дорожного движения, как правильно. Светофор, пешеходы, обычные разговоры с детьми. Ну и практика, соответственно. Едет и вот сразу разговариваем об этом. Что, как правильно он сделал, как нужно. Камы балалар медицина үзәге травмпункты мөдире сүзләренчә, җәй көне яралар саны арта. Уличные раны – это всегда раны грязные, то есть загрязнены землей, что вызывает риск заражения столбняком. В последние годы увеличивается количество детей непривитых, то есть дети, которые, у которых нет прививок, родители, которые отказываются от вакцинации. Мондый кечкенә пациентларга камы балалар медицина үзәге травмпунктында столбнякка каршы ашыгыч профилактикалау үткәрелә. Тагын бер җәйге куркыныч ул төрле хәрәкәт итү чаралары. Мисал өчен быел самокаттан егылып 118 бала имгәнгән. Когда дети катаются на самокатах или велосипедах, это использование защиты, то есть использование шлемов, наколенников, налокотников, чтобы как-то минимизировать травмы при падениях. Использование специальных площадок для самокатов, велосипедов, ездить по выделенным дорожкам. Шулай ук ата-аналар балаларын укытырга, машина юлына кискен йөгереп чыкмаска, җәяүлеләр кичүләрендә дөрес йөрергә тиеш. Бала машина йөртүченең туктавына инанырга тиеш һәм аннары гына аны җәяүләп самокаттан яки велосипедтан төшеп чыгарга тиеш. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Йорчолда урман һәм кыр җиләге сата башладылар. Җиләкнең бәясе литрына уртача 1000 сум тәшкил итә. Күбесе хәзер үзләрен сыйлар өчен, я варенье яки компот ясар өчен, яисә җиләкләрне катырыр өчен сатып ала. Геннадий Никонов җиләк җыярга Зәй районына бара. Ират сүзләренә караганда, быел булан җиләге күбрәк. Шуңа күрә ул 2 сәгать эчендә 5 литрлы җиләкне тутырып өлгерә. Ягода полезная, поливает чистая ягода. Она без одобрения, без ничего, все. А по этим ягодам много. Но если вот дожди идут, она будет гнить. Шулар әйтүенчә, быел җиләк узган елга караганда эрерәк һәм татлырак. Алар моны җир җиләге өлгергән вакытта кояшлы һава торышына һәм яңгырлар булмау белән бәйлиләр. Уңышта шул кадәр мул булган ки, урап җыю җиңелрәк уза. Сегодня я 3 ведра, потому что дождь пошел. Вчера 5 ведер, за 2 дня 8 ведер я привезла. Много, но еще не совсем зрелые они. Дозреет, не дозреет, не знаю. Иногда бывает не дозреет, просто высохнут. Сатып алучылар сүзләренчә, җиләкне мустакыйль рәвештә җыеп караганнар, ләкин моңа күп көч һәм вакыт китә. Шуңа күрә аны стихияле базарларда сатып алу җиңелрәк. Еш кына алар җир җиләгеннән варенье һәм желе ясыйлар яки катыралар. Покупаю землянику, желе делаю, замораживаю. Вареники делаю, между прочим. Так как я пенсию получаю, дорого для меня. Конечно, сами собирали, когда была в детстве.
сейчас нет такой возможности, поэтому приходится покупать. В первую очередь для детей, для родителей. Хочется, чтобы они поели. Хәзер җир җиләге сезоны кызу бара һәм аны Чаллының барлык стихияле базарларында диярлек табарга мөмкин. Саны арту сәбәпле аның бәясе кимегән һәм литр өчен 900-дән алып 1300 сумга кадәр үзгәреп тора. Бәясе җиләкнең өлгергәнлегенә һәм аны җыю урынына бәйле. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән бер атнага сау булашып торам. Исән-имин булыгыз. Фитнес-подписка 5600 рублей в месяц. Безлимит на все услуги клуба. Возможно, заморозка. Клевер Спорт, проспект Мира, 89. Телефон 92 70 11.